Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лейсан Галиева, исәнмесез, бүгінгі шығарылышының төп темалары. Рухи үзәк, әлмәттә яңа мәчет ачылды. Biz müracaat итәргә булдык дусларыбызга, кардәшләребезгә, мөселман дусларыбызга, алар белән бергәләшеп йөреп чыктык. Яшь сакчылар, студентлар шәһәр паркында физик әзерлекләрен күрсәтте. Любовь к детям, любовь к своей стране, любовь к государству. В этом и заключается наше патриотическое воспитание. Ярты гасыр белем тарату, Әлмәт һөнәри киллияте 50 еллык бәйрәмен билгеләп үтте. От всей души желаю нашему колледжу дальнейшего процветания, новых достижений и ярких побед. Бүген Әлмәттә яңа мәчет ачылды. Аллах йорты колабызның халык телендә Петуховка дип йөртелгән шәхси секторында урнашкан. Аның ачылышын безнең иҗат төркеме күреп кайтты. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله. Яңа мәчет 2019 елда Фәрит һәм Райхана Ханнановлар гаиләсе тарафыннан төзелә башлый. Ул тәскирә исемен йөртә. Фәрит аганың да, Райхана ханымның да әниләре тәскирә исемле була. Шулай да бу Аллаһ йорты кешеләргә тормыш бүләк иткән барлык әниләр истәлегенә төзелде ди Ханнановлар гаиләсе. Халык ярдәме белән төзелде. Баштан үзебез тотындык, аннан соң ковид башланды. Ковид башланды да предприятиеләребез ябылып торды. Аннан бөтен нәрсәнең бәясе 2 мәртәбә артты. Строй материалларда эш хакы да барса да 2 мәртәбә артты. И шул әйтеп без мөрәҗәгать итәргә булдык дусларыбызга, кардәшләребезгә, мөселман дусларыбызга, алар белән бергәләшеп йөреп чыктык. Мәчет ачылышында Татарстан Республикасы мөфтиенең мөхтәсибәтләр белән эшләү буенча урынбасары Равил Хәзрәт Зөфәров мөселманнарның тормышында мәчетләрнең әһәмиятенә тукталып китте. Мәчетләрнең тормышыбызда, хаятыбызда урыны, роле бик зур. Әлхәмдулилlah. Бүгенге көндә Аллаһка шөкер, телебезне саклауда булсын Аллаһ йорты мәчетләре, әлхәмдулилlah, ныклы булган нигез булып торалар. Җомгаларыбызда, хутбәләребездә ана телебез, татар телебез сөйләнә, Аллаһка шөкер. Дәресләр дә алабыз, сабаклар да алабыз, очрашабыз да, күрешәбез дә. Yani bütün yaklap elhamdülillah күңелләребезгә шатлык хисе бирә торган сәгадәт Аллаһ йортлары. Мәчет төзелешендә бик күп әлмәтлеләр катнашты. Иң активларына республикабыз мөфтие һәм районыбыз мөхтәсибәтенең рәхмәт хатлары тапшырылды. Әлмәтлеләр ачылышта үзләренең шатлыклары белән дә уртаклашты. Бүген безнең Әлмәт шәһәрендә тагын бер шатлыклы вакыйга. Тәскирә мәчете ниһаять ачыла, үзенең ишекләрен ача, җәмәгать өчен ача. Җәмәгать кеше белән, халык кеше белән, ярдәмнәр белән, бик күп ярдәмнәр белән төзелгән мәчетебез ниһаять ачыла. Аллаһ Субханалла Тәгалә шул мәчетләрнең ишекләрен япмасын. Ачылышка килгән һәрбер кешене кайнар чәй һәм пылау белән сыйладылар. Аллаһ тәбәрәкә ва тәгалә шулай салып куя. Яңа мәчеттә ирләр өчен зур намаз залы, хатын-кызлар өчен балкон каралган. Шулай ук территорияда аерым бинада ирләргә һәм хатын-кызларга аерым тәһарәтханәләр дә төзелгән. Ислам дине нигезләрен өйрәнергә теләүчеләр өчен монда якшәмбе укулары да башланып киткән. Энҗе Хасаншина, Алия Муратова, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Армиягә чакыру безнең илдә елына 2 мәртәбә уза. Күп кенә россиялеләр өчен бу чорларның берсе көзге чакырылыш. Бу вакытта 18 яшькә җиткән яшьләр медицина тикшерүенә килергә һәм профессиональ психологик сайлап алу узарга мәҗбүр итә торган повесткалар ала. Безнең Бөгелмәдәге коллегалар хәрби комиссариатта булып кайтып, хәрби хезмәткә чакырылучыларның кәефләрен белеште. Армияга яраклык яисә яраксызлык турында карар чыгаруны чакыру комиссиясе хәл итә. Булачак солдатларга хәрбиләр дә, табиблар да, психологлар да сорау бирә һәм ахыр чиктә егетләрне хезмәт урынына җибәрәләр. 1 октябрьдан 31 декабрьгә кадәр Россиядә хәрби хезмәткә 135 мең егет чакырылачак. Шуларның 115-е бөгелмәлеләр.
Булачак солдатларның кәйфе катнаш. Кемдер хәрби хезмәттән курка, кемгәдер армиядә хезмәт итү престиж. 20 яшьлек Сергей Бурханов спортчы, Әлмәт физкультура күллиятен тәмамлаган. Настроение смешанное на самом деле. Кәйф катнаш инде. Кая барасың, кая эләгәсеңне белмисең. Барысын да минем өчен хәл итәләр бит. Үзең хәл итсәң икән ул. Мин Росгвардиягә, Мәскәүгә яки Краснодарга милли гвардиягә эләгәсем килә. Көзгү чакырылыш гадәттәгечә күп санлырак һәм 1 ел эчендә армияны тулыландыруның гомуми картинасын төзергә мөмкинлек бирә. Биредә студентлар да, кичәге мәктәп укучылары да бар. Аларга җәй көне 18 яшь тулган. Көзгү чакырылышның үзенчәлекләре дә шактый. Первая особенность. Беренчесе, әгәр чакырылыш турындагы карар чакырылыш кампаниясе вакытында тормышка ашырылмаса, ул 1 ел дәвамында тормышка ашырыла. Кичектерү булса, булар барысы да исәпкә алына. Икенчесе, призывниклар повестканы электрон рәвештә дә алачак. Әгәр 20 көн эчендә хәрби комиссариатка килмәсәләр, аларга вакытлыча чикләү чаралары кулланылачак. Мәсәлән, автомобиль йөртә алмаячаклар, кредит алуны да чикләүләр бар. Бөгелмә районында беренче көзгү чакырылыш 15 октябрьдә булачак. Бу көнне 40 егет солдат хезмәтенә китәчәк. Айсылу Миннебаева, Ямяхин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәт һөнәри көллияте 50 яшьлек юбилейын билгеләп үтте. Бу бәйрәм көнендә Әлмәт иҗтимагый үзәгендә педагогик состав, студентлар һәм кунаклар җыелган иде. Уку йортының бәхетле вакыйгасын безнең төшерү төркеме дә белеште. Бүген Әлмәт һөнәри көллияте машина төзелеше, нефть, газ сәнәгатеннән алып, IT төзелешенә кадәр 15 юнәлеш буенча эшли. Монда 900-дән артык студент белем ала. 50 ел дәвамында уку йорты республика икътисадының төп тармаклары өчен квалификациялы кадрлар әзерләүне уңышлы гамәлгә ашыра. 7 ел элек уку йортына сәнәгать юнәлеше буенча Татарстан Республикасының һөнәри белем бирү ресурс үзәге статусы бирелде. Чыгарылыш сыйныф укучылары машина төзелеше, нефть сервисы, нефть чыгару, икътисадның башка тармаклары предприятиеләрендә эшли алалар. Сегодня колледж – это сочетание всех лучших традиций, инноваций, где создаются условия не только для качественного обучения, но и воспитания молодежи. Белем бирү процессын бой практик тәҗрибәгә ия югары квалификациялы укытучылар тәэмин итә. Сәхнәдә һөнәри колледж укытучыларын намуслы хезмәтләре өчен мактаулы остаз Татарстан Республикасы мәгариф һәм фән өлкәсе отличнигы мактау билгесе белән бүләкләделәр. Бүләкләнүчеләр арасында колледжның яшь педагогы Эльвина Газизова да бар. Ул башта көллияттә рус теле һәм әдәбияты укыта, ә бүген Әлмәт һөнәри көллиятендә укыту эшләре буенча директор урынбасары вазифасын башкара. Сегодня для нас большой праздник, особенный день мы отмечаем. Бүген безнең өчен зур үзенчәлекле бәйрәм. Мин горур бүген үзебезнең көллият белән, чын күңелдән безнең көллияткә яңа казанышлар һәм якты җиңүләр телим. Наш колледж, за его историю, за его преподавателей и студентов. От всей души желаю нашему колледжу дальнейшего процветания, новых достижений и ярких побед. Директор Альметьевского профессионального колледжа. Друзья, давайте подарим аплодисменты, бурные аплодисменты зала. Мактаулы остаз билгесенә Әлмәт һөнәри көллияте директоры Анжела Шәрипова лайык булды. Сегодня, опираясь на богатое прошлое, Бүген бай үткәннәргә таянып киләчәккә ышаныч белән карыйбыз. Без белем бирү программасын үстерүне дәвам итәбез. Яңа технологиялар кертәбез һәм без кадрлар өстәханәсе. Ләкин иң мөһиме, без һәр вакыт безнең көллиятның йөрәге булган бердәмлек, хөрмәт һәм дәвамлылык рухын саклыйбыз. преемственности, который всегда был сердцем нашего колледжа. Алсу Ахмаджанова, Вадим Тарасов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Татарстан нефтенең 60 еллыгы исемендәге шәһәр паркы җитезлектә һәм чыдамлыкта сынау мәйданчыгына әйләнде. Аҗаган хәрби спорт уенында Казан инновацион университетының Әлмәт филиалы педагогика бүлеге студентлары команда рухы күрсәтте. Смирно! Равнение на середину. Товарищ подполковник, участники военно-спортивной игры «Зорница» построены. Булачак укытучылар командаларга бүленеп стройга әзерлек буенча ярышты. Каршылыклар полосасын үтте һәм викторинада үзләренең белемнәрен тикшерде. Дәрт, җанатарларның ярдәме һәм җиңүгә омтылыш җитди сынауларны мавыктыргыч бәйрәмгә әйләндерде. Чара педагогика факультеты атналыгы кысаларында узды.
Будущий педагог, он понесет свою профессиональную деятельность, любовь к патриотизму, любовь к детям, любовь к своей стране, любовь к государству. В этом и заключается наше патриотическое воспитание. Ярышларга йомгак ясалып, җиңүчеләр бүләкләнгәннән соң студентлар тагын бер мөһим эш эшләде. Тимирязев урамындагы 47-нче йорт ишеге алдына наратлар утыртты. Педагоги будущие, которые будут воспитывать. Безнең үсеп килүче буынны тәрбияләячәк киләчәк педагоглар үзләре патриотик юнәлештә тәрбияләнәләр һәм ватанны яраталар. Ватаныбыз чәчәк атсын һәм ишек алларын төзекләндерсен өчен барысын да эшлиләр. Делают все для того, чтобы наша Родина процветала и облагораживают наши дворы. Чараны оештыручылар яшь наратлар булачак укытучыларның бердәм командасы истәлеге белән бергә үсәчәк дип өметләнә. Алсу Нуриева, Рамил Безартинов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Шыгыр нефть музейы үз ветераннарын кабул итте. Алар белән бергә Әлмәт интернат мәктәбендә тәрбияләнүчеләр дә килгән. Бу күперне буыннар арасында 75 елы яхшылык тудырабыз. Грант бәйгесе җиңүчесе Алина Җихангирова салды. Үзенең актив хәйрия эшчәнлеге белән танылган Алина Җихангирова бу сәяхәттә катнашу өчен Әлмәт интернат мәктәбеннән балаларны очраклыгына сайламаган. Ул үзе шушы мәктәпне тәмамлаган. Балачакта алар өчен мондый сәяхәтләр оештырганда бөтен сыйныф белән шатланганнарын һәм хәйриячеләрне тылсымчылар дип санаганнарын искә төшерә ул. Хәзер исә үзенең туган мәктәбендә тәрбияләнүчеләргә шундый ук хис-кичерешләр бүләк итә дип уртаклаша аның укытучылары. Безнең балалар өчен бик файдалы, бик белемле, бик күп мәгълүматлы экскурсия оештырылды бүген. Бик зур рәхмәт Алинага. Ул безнең мәктәп укучыларыбызны бер кашан да онытмый. Ул һәрвакыт килеп тора, проектлар, мастер-класслар, төрле чаралар уздыра. Без музейның иң тәэсирле интерактив зоналарының берсе кырыенда торабыз. Минем артымда штольня, анда беренче тапкыр тау смоласы чыгарылган. Монда моңарчы гасырдан артык башланган җитештерү процессына чумуның тулы иллюзиясе тудырыла. Экскурсиядә катнашучылар 2 сәгать дәвамында саф һавада вакыт уздырып, 19 гасыр чорына тулысынча чумып һәм хәтта Америка уйлап табучысы Ласло Шандер технологиясе буенча җитештерелгән битумның тәмен дә татып карадылар. Эшчеләр җыелышында да катнаштылар. Кемдер үзен завод директоры итеп хис итте, кайберәүләре хәтта забастовкада оештырган булды. Меня кузнецная мастерская. Бик кошада. Без анда бик күп әйберләр белдек. Һәм без анда кузнец белеп эшләдек. Аннан соң без бер күп приметларны белдек. Аннан происхождениесын. Шыгыр нефть битум заводы ветераннарына мондый очрашу аеруча нык тәэсир итте. Алар хезмәт гомеренең күп өлешен нәкъ менә монда трубалар, резервуарлар һәм нефть исләре арасында үткәргән. Ну вот я вот с этими лаборантами работала в последнее время. Вот у меня моя лаборатория. Здесь как раз они делают все анализы. Экскурсия тәмамлангач, һәркем үз белемнәрен викторинада тикшереп, истәлекле бүләк алып кайтып китте. Идеальный подарок. Әлмәт театрында премьера. Яңа иҗат сезонының беренче яңа спектаклен театрның баш режиссеры Сардар Тагировский куйды. Пьеса авторы бөтен дөньяда танылган драматург Карло Гальдони. 300 ел элек язылган әсәрнең ни дәрәҗәдә бүгенгә яраклашканын Рәдифә Нигъманова күреп кайтты. Киотже Йоргы шәһәре. Италиядә, Венециядә урнашкан. Аны кечкенә Венеция дип йөртәләр. Моннан 300 еллар элек диңгез буена урнашкан кечкенә балыкчылар шәһәрен күз алдына китерегез. Диңгез шавы, кояшлы җилле һава торыш һәм өмет тулы вазгыять. 40 меңлек кешенең 30 меңе хатын-кызлар булган торак пунктта балыкчылар кайтуын көтәләр. Җырлашалар, елашалар, кызып китеп сугышып та алырга өлгерәләр. Тамашаның театр белгечләре әйтүенчә конфликтына китергән мизгеле юктан гына башлана. Яшь туташның игътибарын җәлеп итәр өчен яшь егет икенче туташны пешкән кабак белән сыйлый. Бер сүз белән әйткәндә, үзәккә мәхәббәт һәм көнчелек чыга. Гасырлар узса да кешеләр бер генә дә үзгәрми. Дьявола Тимон. Түләтәмә минема. Һәрсәттәмә. Күзем күрмәсә.
3 сутка кадәр барып җитәм бәхеткә хөкемдар үз кеше, шулай да сабакны бары да алырга тиеш. Біздің ауылдық кебек түгінейді, конечно, но ондай кішілері де тоже болғалы. Неледер бір бәлеге генә диңгез янында яшәүче авыл халкына охшагандар, шулай чыннан да. Бу спектакльгә күп ат килер идегезме? Әлбәттә, башка детальләрен күрергә, икенче тапкыр караганда, нидер башка кызык әйберләрне күрә башлыйсың. Иеләнелгән спектакльләрдән аермалы буларак диңгез төсле ярсу шоулы тамашада ике тәнәфес антракт вакытында да тамашачыны Италия коласы калдырмый. Җырлы биюле, кахвәле кабаклы күренешләр спектакль белән тамашачы арасындагы бөтенлекне булдыра. Ахырда дуслык һәм мәхәббәт җиңә, чөнки һәркем бәхетле. Ягез әле бергәләп. Спектакль иганәчесе Татнефть компаниясе, аны театрның баш режиссеры Сәрдар Тагировский куйды. Рәссам Әнвәр Гомәров, костюмнар буенча рәссам Фагыля Сельская, пластика буенча режиссер Виктория Арчая. Әлмәт театры артистларының тагын бер кабатланмас хезмәтен килеп күрү, җылы җәйне озатуга тиң. Афишаларны театрның социаль шелтәтләре аша күзәтегез. Рәдифә Нурманова, Рамил Базардинов, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бүгінге шулар иде. Мин Лейсан Галиева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.